Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым. Сездән нинди генә хатлар, сораулар алмыйм. Бу юлы Казанда яшәүче Роза ханымның мөрәҗәгатенә тукталырга булдым. Исәмісіз Фагиле. Ой, минем кыз күйеуге чыга, Түркия. Мин урысча да татарча сөйлейм, потому что татарча не все слова знаю. Вот, поэтому, инде Фагиля, извините. Меня Роза зовут. Кызым вот күйеуге чыга. Білмеймін инде ничек анда ебәрергә, ничек торалар анда. Беркемне белми. И страшно отпускать туда. Все-таки другая страна. Бельмим инде Фагиля. Может, у вас были какие-то такие проблемы? Ну, в смысле, вот это темы такие. Может, что-то посоветуете меня? Бигзур Ахмед Фагиля, если ответите. Кетеп торам инде, борчылам. Роза ханымның да хәлен бик аңларга була. Төннәр йокламый үстергән алма кебек кызыңны чит илгә озатып, хәле ничек икән моның дип ут йотып яшәүе бер дә җиңел түгелдер. Татарда әйтәләр бит әле. Ана күңеле балада, бала күңеле далада дип. Ана буларак та берәр киңәш бирәсе килә Роза ханымга. Татар журналистлар арасында чит ил егетләренә кияүгә чыгып китеп барган кызларның язмышы хакында язучы журналистлар байтак. Шуларның берсе Ватаным Татарстан газетасында эшләүче Рәшит Минһаҗ. Türkiye'ye gidip bizden halk жоғала деп ойламаймын. Шуңа көре татар қызларының Türkiye'ye кетуіне, Türklerге күйеуге шығуына табиғи деп қараймын. Çünkü қазір қояғына кетмейлер, Америкаға да кетелер, Канадаға да кетелер. Бигерәк қазір мына Канадада татарлар көп дейлер. Ondan soң мынау теге Америкаға кеткен шығын мен бір арадашы кішіге Күн батыш дүниясына иелешкенше бір көпір дейлер Канаданы. Шуңа көре Фагиле Amerika'ya gitege bilesən başta Kanada'ya kuş. Kanada'da bu 2 yıl yaşageç. Anda sosyal yaklauda köp dip ettiler. Ondan sonra Amerika'ya kuşarsın. Elimle köpten tövgene bir dostum işi balasını alıp kişkene balası jidaylık Amerika'ya gidip bardı. Bana kişi bitinde bundan hazır bit şundi mobil bir hareket şeyin bittige halk kup jügetirgen zaman Tatarlar üzeri de yürümsek Ondan kelip bit sosyal soruşturmalarını qarasam, yaşlarının köbüsü Күнбатышқа гоман чит иллерге кетүү ягында. Бу инде биздин илде турмуштан хаман жайлашып битүүнө да, битмегөнө да калган албетте. Анасын киши битин дизене бул табигый. Анасы битинде бу дүйнө азыр кеметмишле зор авыл кебек бигак тайын социал читтерлерде. Сен бүгүн тилисең, Америка менен да, Австралия менен да сүйлөшүп бала, Кытай менен да сүйлөшүп бала. Шуңа күрө аралашуу бир караганда бул албетте негине инде теге. Чиктеп айтайм, өзүң алдауына кебек те инде. Мына отурдуңда сүйлөштүң. Албетте ал теге жанына кая каршы туруп сүйлөшүүгө жетмей. Эмма хабарлашып туруу үчүн, унутмас үчүн, ушу татар дүйнөсүнөн айырылмас үчүн социал шилтерлер бик зор файда. Кызларыбызга келсе, мен маселен биринчи шуакны айта алам. Бик көп көңүллүү болмаган. Мына мага тааныш болгон ул ханым инде 2 баласы бар кечкене. Көптен түгел дегенде 6-7 yıllık Türkiye köyge çıkan idi. Bardı 2 bebi taptı Türk'te. Ama günçil bana işletmeyi idegene oturtta. Bu işe ulaşmakşıydı ana da karşı. Ama hanım tüzmedi, ayrılıp kayıttı. Şundan sonra teresinde yaratam kil deyip aptirattı da bu tağın gitti. Bardı da tağın şuluk halga elekti. Hem tağın 2 balasını koşup diyekti. Alıp kayttı mine, hazır Kazanda endi. Mine kulda kötüge eken ol jetmese, mine şunday gaileler de var, şunday kişiler de var. Ondan sonra indi Türk yigitlerin tosma tilde dip deyteler, tavlar vagda ite dip. Bizning Tatar yigitler de tavlar vagda ite indi, ilengençi. Ansı da sır tugul. Amma kızlarga mine sede aytagım indi. Tege motor silahlarga, tege tavlar vagda itken nege bir şart bitmesi gerek. Ondan sonra aytıp men meselen bir şunday misal aytalım. Özüme bik yakın bilgen kişilerden indi. Kızı bik Antalya'ya bagaj tanışkanlar da indi. Şu yol bitinde bik uşatkan. Köyge de çıkay takdim yasamagan bir yasatığın. Ama indi hazır 5-6 yıl şu yigitten ayrılmay. Aytık birinci barganda matığına yürüşkende, ikinci barganda bilgen şu yigitnin ilenümen. İlense de yigit hamam tutalmay. Indi hazır 3-nji barganda bu yigit ayrılganda eken
Менә бергә түгел, аерымда түгел дигәндәй алай аптырап йөрүчеләр дә бар. Бу инде әлбәттә кешенең сыйфатына, холкына да бәйле инде. Кайбер кеше бик тиз ышана, кайбер кеше алай түгел. Аңа калса безнең татарда бит әле мондый мәкалдә бар. Уңга чык, уңган чык. Ягъни хәзер аны зур фаҗига дип санарга кирәкме инде? Мәсәлән, минем Бәһҗәтел Җинан әби үзенең кызын беренче егендә бала булмагач, кайтартканда икенче кешегә кияүгә биргән. Аннан инде ике баласы бар иде. Ике баласы түгел, ике кызы бар иде. Шуңа күрә теге кияүгә чыгу-чыкмау мәсьәләләрен әйтәм инде мин. Теге кем әйтмешли, азагы хәерле булсын дияргә дә, һәм әлбәттә сине җәберли икән, кул күтәрә икән, андый золым кылган кешегә түзеп тормаска кирәк. Шуңа күрә бик сак калырга кирәк. Аннан бит теге курорт романнары дигән нәрсә дә бар. Бардым, 15 көндә тиз генә инде адәм баласының маҗарада кичерәсе килә күрәсең. Шул ук вакытта ияләшеп тә китә кеше. Бәлкем инде кияүгә дә чыгарга вакыт җиткәндер. Әмма һәр адамны дигән дә инде теге сакланып ясарга кирәк. Һәр хәлдә азагы нәрсә белән бетермикән дип уйларга кирәк. Һәм нәрсә генә булса да азагы хәерле булсын дип әйтергә кирәк. Аягыласың икән, азагы хәерле булсын. Кушыласың икән, азагы хәерле булсын. Бәлкем нәрсәдә килеп чыгар. Әлбәттә, туган ягың белән араны өзмәскә кирәк. Туган ягың белән, туганнарың белән, дусларың белән. Дөнья бит ул, бүген тегеләй, бүген болай. Шуңа күрә әйтик, мәсәлән, Төркиягә китеп барсаң да, авылда җирең бар икән, аны сатмаска кирәк. Җир бит ул күчемсез милек. Һәм гомумән киләчәктә җир, су иң зур байлык булачак дип әйтәләр. Синең Анталиядә дә булсын бер фатирың. Булсын шул ук Мөслимдә дә, Казанда да булсын. Мәсәлән, мин байтак кына кеше белән Акчадан, Биектаудан, Анталиядә фатир сатып алдылар. Әйтик, җәй көне ялга барганда шунда ял итәләр, туганнарына биреп торалар, туганнары анда барып ял итә. Шуңа күрә кайдадыр милкең бар икән, ул әйбәт, кушыласың икән тегендә барып, алдыңны чамалыйсың инде. Мин Төркиядә Анталия шәһәрендә яшәүче адвокат Фәнис Зыялыга да мөрәҗәгать иттем. Аның да чит илләргә кияүгә чыгарга теләүче кызларга әйтер сүзләре бар. Fagile Hanım, hayırlı günler. Min advokat bulup işliyim. Ben 93 yıldan beri Türkiye'de yaşayayım. Ben indi 12 yıldan beri ben Antalya şehrinde advokat bulup işliyim. Üzüm munda tuğup üsken Tatar hatını bilen ilendim. Hazırki vakitte üniversitede okuyan 18 yaşında, 19 yaşında bir kızım var. Hem 13 yaşında bir oğlum var. Миңа мөрәҗәгать итәләр, аерылышу буенча бик күп мөрәҗәгать итәләр. Үзе безнең Татарстаннан килгән, Россиядән килгән татарлар да, һәм руслар да, һәм украиннар да бар. Монда инде татар кызы дип кенә аерып булмаячак, чөнки хәзер менә уйлап карагыз, 2 миллионлы шәһәрдә 13 гаилә мәхкәмәсе var. Her mahkemede 1000'e yakın dosiye var. 13 aile mahkemesi bulana 13.000 kişi ayrılışığa, alimentka, tege отцовство diye bizimde. Şuna müracaat iteler. Şuna göre bunda Tatar hatunları ayrıla ya ki kitip baralar deyip aytı dürüst bulmayın. Benim yaşlarga Tatar halkına müracaatım şu, korkmasınlar. Kilsinler. Әмма ләкин башта танысынlar, кияүгә чыгасы җегетне, төрекне, үз якларына, туган якларына чакырсыннар. Әтиәнисе белән танышсын, туган якларын күрсен, кайда үскән, кайда йөргән, кемнәр белән йөри, кемнәр белән ашый дигәндәй, шул вакытта бергә юлга чыксыннар. Юлга чыккан кешенең инде кеше икәне билгеле була. Шулай итеп теге әрәмгә бушка китмәсеннәр. Башта әгәр ул сине ярата икән, Татарстанга килсен, танышсын, күрсен, әтиәнең, туганнарын күрсен. Аннан соң кызыбыз да безнең монда килеп аның әтиәнисе тормышы белән танышсын. Чөнки кайбер төрекләр үзләренең иләнгәннәрен әйтмиләр, кайвакытта балалары да була. Шуңа күрә әйбәтләп тикшерергә, белештерергә кирәк. Инде теге мәхәббәткә манкамыш әйтми дигәндәй, инде гашыйк булганнан соң берничә дә алмыйсың. Kiyev'e çıgasın. Әмма ләкин менә шуларны онытмасындар. Әмма ләкин курыкмасындар.
baribir әле şu bizde de bek köpeydi bit inде hazır Tatarstanda ayrılуу vakigalary, Türkiýede de bek köpeydi. Mine tatarlarına tugul Türklerde hazır bek köp ayrılışalar. Mine kıskaça şunday maglumat sizge. Тапшыруу чыгар алдынан гына миңа Türkiýede ýaşäwçi millettäşimiz Türk tatara mürajaat etdi. Ona 55 yaş ilenirge kız izleyken. İsenmisiz, özünüz bilen tanıştırsaňyz idi. İslamsiz min Türkiye'den Türkiye'deki Kazan Tatarlarından Özcan Erdoğan. Siz Türk tatarı. Ben min Türk Tatarı. Türkiye'de Tugan Tatarlardan. Min Türkiye'nin Balıkesir şehrinden. Ama min Türkiye'de Kütahya şehrinde yaşı ve işli. Min üniversitede leksiya vereyim. Maliye dersleri, maliye leksiyası vereyim Türkiye'de. Yani ekonomi alanında leksiya vereyim. 55 yaşındayım. Bekarım. Siz benim kanalga mülayim akıllı tatar kızı bilen tanıştırgız elbet mürajaat ettigiz. Nige siz Kozan kızını izleysiz, Kozan tatarın? Benim hem etim hem enim Kazan Tatarı. Onlar 1850'de Bügülme Karatay avlundan ve Bügülme Yaşıkaran avlundan Türkiye'ye göç etken Tatarlardan. Türkiye'nin Balıkesir şehrine göç etken Tatarlardan. Siz hatınıgız itip görürge tilegen tatar kızı yeyse hanım neçe yaşta bulurga tiyiş? Hem ol nindi profesiya vakili bulurga tiyiş? Hommen nindi bulurga tiyiş senin hatının? Benim hatun Tatar, benim istediğim Tatar hatun 35 yaşından büyük olmamalı, 35 yaşından büyük olmamalı, sağlıklı olmalı, akıllı olmalı. Onun akça durumu benim için önemli değil. Mühim değil benim için akça durumu. Siz bulaşak hatınıgızны Türkiye'ye alıp gitesmi? Elle özünüz Tatarstan'da da yaşarga isebiniz var mı? Min Türkiye'de üniversitede işlediğim için 67 yaşına kadar Türkiye'de üniversitede işleyeceğim. 67 yaşında pensiyaya bağlanacağım. Pensiye aldıktan sonra Tataristan'a gelmek istiyorum. Bulaşak hatınıgızga fatır bulamı? Kayda yaşayacaksınız? Benim Türkiye'de şu anda Türkiye'nin Sakarya vilayetinde bir fatırım var. Ve Türkiye'de Kütahya şehrinde de bir fatır almak istiyorum. Bir fatır almayı düşünüyorum. Bir arabam var, bir tane maşın var. Benim bir tane maşın var. İzmir şehrinde Türkiye'nin İzmir şehrinde babamın bir fatırı var. O bize miras kaldı. Enime, kız tuganıma ve bana miras kaldı. Türkiye'de arsalarımız var. 2 tane arsamız var. Demek indi hatınıgızga, balalarıgızga eybet turmuş bölek ite alacaksınız. Şulay bite. Evet. Rahmet sizge oңышlar izlewigizde özüňizniň tiň ýarygyzny tabyrsyz diп ышанам. Türkiýege, Türk tatarına kiýewge çygarga tilewçi kızlar miňa mürajaat ite alalar. Min tapşyrygyny dowam edip süzni menim tыңlauşym Türkiýe hem başga illerde işler bilen ýürüşi tatar ýigiti Dinarga beresim kile. Tatarstandan Türkiýege, Türklerge, Türk tatarlaryna kiýewge çygyp gitýüşi kızlar köpmi alar? Көбейді. Андағы қызлар, анда оқыған қызлар көбісінше Түркияде кеуге шығып қалдылар енді. Қай біреулер мұнда Қазанға қайтып ерлері білен мұнда тұралар. Ничек сен өзің хуплыйсыңмы татар кызларының Түркиягә китеп баруларын? Білесің, мен үшін бар бір. Алардың хаятлары, алар ничек уйлыйлар, ничек тілейлер, үзләре бәхетләрен тапқаннар екен яшәсеннәр. Ama şunday tendensiya var. Anдағы қызларға мен her zaman aytып тұрған едім. Sizге бик қаты
ухаживать итүче булса, чыкмагыз аңа, чөнки тимер клеткага кере аласыз. Анда тимер клеткада утыртачаклар сезне. Чөнки бу менин психологический наблюдение, психология ачысындан бир тирик сезге, сезнең ничек әйтим, кызга бик каты навязываться итәләр икән, демәк ки, сезнең карашларыгыз алар өчен әһәмиятле түгел. Мин сине яратмыйм, сиңа өйләнмим дисәң дә, алар сиңа ухаживать итеп дәвам итәләр, навязываться итәләр наглым образом. Демәк ки, человеку не интересна ваша точка зрения, ваше мнение, инде русча әйткәндә. И русча әйткәндә шул ук, значит, и в жизни, после того, как вы скажете да, шулай була да инде. Тимер клетка легеп утырасыз аннары. Менталитет төрле безнең халыкларда. Безнең татар кызлары да авызын ямап туручылардан түгел. Аларның һәр заман үзләренең мнениелары бар. Шуңа күрә күбесенчә әлбәттә конфликтлар килеп чыга. Әмма ул әлбәттә төрлечә була. Кайберәүләр бит иренең нәрсә әйткәнен үти дә ала. Андый ситуациядә әлбәттә әйбәт яшәрләр. Чөнки Төркиядә төрекләр үзләре эссе канлы милләт булулары өчен гаиләдә алар баш була. Димәк, кем Төркиягә кияүгә чыгара җыена икән белсеннәр, алар иргә буйсынырга тиешләр. Шулай бит? Күбесенчә шулай. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез Роза ханыма киңәшләрегезне комментарий аша да калдыра аласыз. Мин сезнең белән саубуллашам. Минем каналга язылырга онытмагыз. Барыгызга да бәхет, күңел тынычлыгы теләп калам. Төркиядә яшәүче журналист Илмира Исрафилова Тейран җавабы. Сәлам, Фагыйлә. Татарстанда татар кызлары нинди проблемалар белән очрашса да, монда да шул инде, кайбер нюанслар белән. Дөресен генә әйткәндә, мондагы татар киленнәренең тотып күрсәтерлек бердән проблемасы да юк бугай. Берәүләрне ире уч төбендә йөртә, икенчеләре гаиләдә ир игътибары булмаудан зарлана. Әйе, күп кызлар иренең гаиләсе, әти-әниләренең, бигрәк тә кайнананың тормышларына тыкшынуына зарлана. Ул инде Төркиягә генә хас проблема түгел. Монда ул бераз кискенрәк тора, шул гына. Чөнки Төркиядә гаилә, туганлык бәйләнешләре тагын да ныграк. Бер гаиләдә чыккан кешеләр фатирларын бер үк йорттан сатып ала, мәсәлән. Башка мәдәнияттән, башка менталитетлы кеше өчен кисәк кенә мондый тормышка килеп керү авыр. Чөнки без шәхси тормышка күп әһәмият бирәбез.